Хәерле көннәр, хөрмәтле дуслар. Сүземне ничек башларга да белмим инде. Менә яз ае башланып китте бит. Эх, кичә генә әле шулай мәхәббәт ае башланды дип әйткән идем. Барыгызга да мәхәббәт теләгән идем. Мин дулкынланам. Шуңа күрә вакыт-вакыт урыс сүзләрен дә кыстырып җибәрергә мөмкинмен. Шуңа ачуланмассыз, зинһар. Бер кеше белән таныштырган иде мине дустым Азат Фазлыев. Аңа җыр кирәк дигән иде ул. Сөйләде инде шулай үзенең тормыш юлын. Айдар шул менә шул яратмадым ди, гомер буе яратмадым ди. Хөрмәт иттем, яратмадым ди. Әйтәм, нәрсәгә өйләндең соң алай булгач? Ошатып өйләндем инде ди. Үземнең әйткәләштек тә ди. Үземнең сөйгән кызым белән ди инде. Ярты ел йөрмәдек бергә ди. Аннан соң ул кияүгә чыгып китте Мәскәүгә ди. Мәскәүдә укый иде, шунда кияүгә чыкты аннан соң ди. Мин өйләндем шулай дип инде сөйләде инде. Хәзер 24 ел бергә торганнар болар. Әйтем, нәрсәгә 24 ел бергә тордың соң, яратмагач дим инде. Ну, балаларны ташлап китәсе килмәде ди, балаларны күзле башлы итәсе килде ди. Хәзер икесе, ике кызым да тормышта ди. Хәзер инде менә всё, мин бөтен коттеджларны, бөтен джипларны, бөтен нәрсәләрне калдырам ди. Хәлле мужик инде. Шул гафу ит дигән җыр язырга кушты ул. Гафу ит, үпкәләмә дигән. Без аны бик озак азапландык инде бу җыр белән. Сүзләрен дә мең тапкыр үзгәртеп, киен дә дигәндәй. Инде бу җырны яздык. Һәм ул әйтте инде, менә шул җырны куй. Бүген куй да, мин әйтәм, может куймабыз, просто бу җыр юк. Куй ди, мин әйтеп чыгып китмим, мин болай чыгып китәм дә ди. Менә син аңлатып куй ди. Шуннан соң Мин аңа шалтыратып әйтәм, Инстаграмнан кереп кара дип, я WhatsApp'тан язам дип. Әллә ничек шунда. Ни? Языгыз комментарийларыгызны, нәрсәләр, нинди нәрсәләр мин үзем дә әйтәм дип каушадым. Гафу ит, үпкәләмә дип атала җыр Айдар Минһаҗев белән яздык. Сүзләрен аныкын, аныкы, кие минеке дигәндәй. Сүзләрен дә шунда мең тапкыр үзгәртеп. Сезнең хөкемгә Тәрәзәдән карап калма мине, кайтырсыңмы диеп тә сорама. Матур гына сау булашыйк кабер, кузгалырмын инде нур юлларга. Зур юлларга. Үпкәләмә, сине сөя алмадым, үпкәләмә, бәхтең була алмадым. Сагыныплар зинһар өзгәләнмә, гафулар ит, үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә, сине сөя алмадым, үпкәләмә, бәхтең була алмадым. Сагыныплар зинһар өзгәләнмә, гафулар ит, үпкәләмә, үпкәләмә, үпкәләмә. Менә шундыйрак җыр, дуслар. Сүзләрен хәзер шушы видео астында куям, укып чыгарсыз. Барыгызга да мәхәббәт телим, тигез тормыш телим. Беренче хатынны да, ирне дә Аллаһ Тәгалә дә бирә ди. Шуңа күрә яратыгыз, сөеп һәм сөелеп яшәгез. Барыгызга да матур тормышлар телим.